клеща подцепил вот на бедро. Олан Жамалетдиновка толпан азнакайда каникул вакытында кодалган. Бишә көне бут тирәсендә әнисе күреп ала. Алар озак сузмыйча травматология бүлегенә юл тоталар. Там все обработали. Ярамны эшкәрттеләр, прививка ясадылар. Шуннан соң 15 минут хәлемне күзәтеп торганнан соң кайтарып җибәрделәр. Яр Шаллының медицина үзәгенә толпан тешләгән 16 баланы алып килгәннәр. Бишәкләр Тукай, Зәй, Азнакай, Кукмара, Алабуга, Актаныш районнарында кодалган булган. Толпанны тәннән алганнан соң лабораториягә тикшерүгә җибәрәләр. Энцефалит вирусы юкмы икәнлеген ачыклау өчен. Если, допустим, клещ Әгәр инде толпан төшеп киткән, үлгән икән, ягъни аны тикшереп булмаса, сырхауханәләрдә зыян күрүчегә толпан энцефалитына каршы прививка ясыйлар һәм аларны йогышлы авырулар табибы күзәтергә тиеш. Толпан кодалып инде 2-3 көн үткән икән, кичекмәстән чара күрергә кирәк. Яр Шаллада хәзер кеше күп йөри торган урыннарны, парк, урман тирәләрен эшкәртә башлаганнар. Сезон вакытында автоколада гына толпан кодалуның 1000 ярымлап очрагы теркәлә. Бигрәк тә алар республиканың Әгерҗе, Актаныш, Әлмәт, Биектау, Саба, һәм Спас районнарында күп диләр. Әгәр дә толпан кодалган икән, аны үзеңә чыгарырга кирәк түгел. Озак сузмыйча травматология бүлегенә бару мөһим. Монда табиблар толпанны алып яраны эшкәртә. Толпаннар йогышлы чирләр таратучы бөҗәк. Иң куркынычы энцефалит. Аны толпан кодалганда гына түгел, кулда сытканда да эләктерергә мөмкин. Медицинские работники должны зафиксировать укус клеща. Толпан кодалу очрагын медицина хезмәткәрләре теркәргә тиеш. Шуннан соң зыян күрүчене 21 көн дәвамында күзәтеп торалар. Температура күтәрелсә, хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу толпан энцефалиты куркынычы барлыгын аңлата. Урманчыларга, лагерьда, ял базаларында эшләүчеләргә һәм бакчачыларга аеруча сак булырга кирәк. Табиблар аларга толпан энцефалитыннан прививкалар ясатырга киңәш итә. Прививаться лучше всего начинать осенью. Прививканы көздән ясаталар, шуннан соң тагын бер ай үткәч, аны кабатларга кирәк. Башка төр вакцина да бар, аны табигатькә чыгар алдыннан кимендә 3 атна иртәрәк ясату зарур. Шалаларның үз саклану чаралары бар. Урман кырында яшим, монда. Мин кием сапаги, озын моторны. Озынны кием, аннан соң үлән арасында йөрергә тырышмыйм мин. Урманнан чыгып белән бүтән җирне карайбыз инде. Табигатькә чыкканда яхшы итеп киенергә, махсус сыекчалар кулланырга һәм кайтканнан соң өс башны тулаем тикшереп чыгарга киңәш итәләр. Йорт хайваннары турында да онытырга ярамый. Алардан да толпаннарның кешегә күчү очрагы бар. Яр Шалладан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.